Бәхет диләр, нәрсәсен ул бәхет, кайдасын ул, аны кем күргән? Бәлки әле күрүчеләрдән бардыр. Сорап карыйк, әйдә берәүдән. Ятим бала әти, әни дияр. Бәхет нәрсә ул дип сорасаң, ашка телмергәннәр, ипи дияр. Байлык дияр, туктан сорасаң. Тотып карау аны мөмкин түгел. Күрү кирәк түгел төсендә. Ходай сиңа тормыш, гомер биргән. Син бәхетле шуның эчендә. Ә минемчә бәхет бит ул, дуслар, аны эзләп таба белүдә. Яшәүемнең яме шунда минем туган җирдә гомер итүдә.